Үз концертымды кую минең күптәнге хыялы минети Учалы филармонияһы артисы Идел Хагынбаев. Ошо көндәрдә ул курай моңдарын үз итүчеләрде тәүге ижад байрамына сакырды. Мен өйден сағышымнан Баймақ райыны Буранбай олы егетемін. Онан алда ішләнім Караун Харай студияһында, онан соң Ишенбай қалағында, Ишенбайдан келдім мында Учалыға. Мына закрытие сезон ола айткенім инде. Мен өйдемдің сольный концертымды ішләргә тиешмен, қоясақмын деп әйткен хөз атқан жоқ. Мына бүгін көріп отырдық, мына бүгін концерт қойдым инде. Идел бәләкәйдән курай моңына гашык. Мәктәптән һуң Өфө сәнгать училищеһында укый. Һөнәри үсештә укытучысы Таһир Хәмитовтың өлеше зур. Үз концертында ул тамашачыларга 14 көй уйнап ишеттерде. Башкорт халык көйләреннән Карабай, Сыңрау торна, Уңгы гайнә, Көйелде, Элмәлек тамашачылар күңеленә хош килде. Мен параллельно Ишенбайдан соң, эшләп киткәндән соң яшь йырсы, популяр йырсы Идел Нургалин менән бергә эшләнәк инде. Һаман да эшләйбез инде, иногда вакыттар булһа. Шул филармонияга килдек, концерт менән ул как бы ошонда торып калдым инде. Охшаймы? Учалла шәп. Әнисе. Халык бик һәйбәт, город бик һәйбәт, филармония бик һәйбәт, коллегалар бик һәйбәт, барыһы яхшы. Концертта Идел Хагынбаев сәхнәне бер итеп, югырып йөреп курайда уйнаны. Ижадташ дуслары Учалы филармонияһы артисы Ильяс Киньягыловтың, Өфө кунагы Ян Лираның сыгыштары, Учалы филармонияһының Уралтау ансамбле бәюдәре тамашачыларга шәп бүләк булды. Иделгә филармония итәкчелеге үз эшен яратып башкарганы, һөнәри осталыгы өчен рәхмәт хаты тапшырды. Яшь, дәртле курайсыга иҗади уңышлар теләп таралышты тамашачылар.